Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры 90-нчы сезонын ачырга җыена. Юбилей сезонында тамашачыларны нинди чаралар белән сөендерергә җыеналар? Театрның иң уңышлы спектакльләре быелгы сезон афишасында урын алганмы? Шулай ук булачак премьералар турында без студиябызның кунагы Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисты Ирек Хафизов белән сөйләшербез. Ирек әфәнде, хәерле көннәр, исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез? Нәкъ менә 15 сентябрь көнне Тинчуринның туган көнендә сез яңа юбилей сезонын ачып җибәргә җыенасыз. Һәм инде әлбәттә безне тамашачыларны нәрсәләр белән сөендерергә җыенасыз? Шуны бик беләсебез килә. Әлбәттә, менә сез әйтеп киткәнчә 15 сентябрь көнне Татар театрына нигез салучы режиссер, актер, драматург Кәрим Тинчуринның туган көнендә без инде үзебезнең 90-нчы сезоныбызны ачабыз. Әйтергә генә дә бит ничегәйме 90-нчы бик матур күркәм юбилей. Һәм инде без шушы көндә 15 сентябрь көнне әдип күмелгән зиратка барып, аның күмелгән урынына чәчәкләр куябыз. Анда инде безнең театрдан гына түгел, безнең башка театрларыбыздан да коллегаларыбыз килә. Анда инде һәр елны безнең хәзрәт килеп дугалар кылына. Шуннан соң инде без анда чәчәкләр куйганнан соң китәбез. Бу быел безнең 12-нче яртыларда була Тинчурин паргына. Анда инде әдипнең бюсты куелган. Без анда ел сайын безнең тамашачыларыбыз җыела. Без алар алдында кичкенә генә концерт күрсәтеп, анда да әдипнең бюсты янына үзебезнең артистларыбыз чәчәкләр салалар. Афиша безнең бар, менә әйе программага сан язып куйгансыз. Режиссерны сорыйбыз, әйе биргә, рәхмәт. Шуннан инде кичкә таба 6:15 минутларда безнең театрыбызның зур күркәм фойесында Ильяс Камал җитәкчелегендәге оркестрыбыз үзебезнең тамашачыларыбызны фойеда кабул итә. Матур оркестр, матур көйләр белән. Һәм инде кичке сәгать 7-нче яртыда үзебезнең зур яңа матур залыбызны ачабыз. Чөнки безнең анда быел әле тамашачыларыбыз өчен урындыкларыбыз да алыштырылды яңа сезонга, юбилей сезонына. Һәм быел без сезоныбызны Нәкый Сәнбәтнең Туфан Имаметдинов инсценировкасы буенча эшләнелгән Идегәй әсәре белән башлап җибәрәбез. Бөтен дөнья татар конгрессы Достаннар ел дип игълан иткән иде. Әйе. Без инде үзебезнең шушы Идегәй әсәрен 2023 елның январь аенда чыгардык. Һәм инде шушы сезоныбызда үзебезнең шушы саллы әсәрләребезнең берсе белән ачып җибәрәбез. Шуны да әйтеп китик инде, Ирек, әйе, сезнең өчен бу аеруча истәлекле, чөнки тантана безнең менә бу театраль премияга лаек булды. Шушы үзең спектакль сезнең ролигыз, име? Әйе, мин ул спектакльдә Туктамыш хан ролен уйныйм. Һәм миңа шундый бәхет тәтеде дип әйтик. Бу инде артистлар арасында лаеклы бәхет дип әйтик инде. Без аны көтеп торабыз. Шушы һәм минем шушы ролем өчен мине күреп икенче пландагы иң яхшы ир-ат роле өчен шушы бүләкне тапшырдылар. Котлыйбыз тагын. Рәхмәт, бик зур иттереп. Файдаланып. Һәм инде Алла бирсә, шушылай иттереп без үзебезнең ишекләребезне ачып җибәрәбез. Алда безнең 15-ннән аннары безнең яшь режиссерлар өчен арт миграция дип аталган фестиваль без башланып китә. Анда инде Россиянең төрле төбәкләреннән безнең яшь режиссерларыбыз үзләренең куйган спектакльләрен алып киләләр. Безнең театрыбызда да ул спектакльләр куелачак. Безнең театрыбыз Ркаил Зайдулланың Ашина спектакле белән катнаша. Шуннан инде алга таба атлый безнең тамашачыларыбыз әлбәттә сорыйлар, нинди премьерлар булачак дип. Бу бигрәк тә кызыксындыра инде, әйе. Монысы инде безнең Туфан Имаметдинов куелышында октябрьнең 29-ларына Алла бирсә Шамил Файрхетдиновның Ай былбылым дип аталган спектакль чыгачак, яңа премьерасы. Бу спектакльдә күбрәк безнең өлкән составтагы артистларыбыз катнаша. Мансур Гыйлаҗев әсәре буенча да куелган җыйнас. Мансур Гыйлаҗев әсәре буенча Көлмәгез мин үләм. Ансы безнең декабрь аена планлаштырылган. Менә безнең яңа елга хәтле шушындыйрак планнар, әле инде булса кыска гына планнар, шулай ук без бит әле тик тормыйбыз. Үзебезнең районда булган тамашачыларыбызны да калдырмыйбыз. Менә иртәгә шәхсән иртә таңнан Алла бирсә чыгып китәбез гастрольгә, көндез дә кичтә уйнап кайтасы була спектакльләр. Кайсы районга барасыз? Камский Устьега. Анда барып уйнап кайтабыз. Аннан инде безнең Пушкинский карты бар бит инде. Хәзер аның өчендә безнең спектаклебезләр бар, балаларыбыз өчен аларында уйнап торабыз.
балаларыбызның, үзебезнең нәни тамашачыларыбызны да игътибарсыз калдырмыйбыз бер вакытта да. Чөнки аларны кичкенәдән тәрбияләргә кирәк. Алар безнең киләчәгебез. Әле бу ярты елга гына планнар, шулай бит. Аннары бик матур бер фестиваль уздырырга җыенабыз. Бу гаиләләр белән бәйле шул турыда да бер-ике сүз әйтеп китик инде. Әйе, менә онытылып киткәнмен икән әле. Театрның яшы юк, гаилә белән бәйле шушындый күркәм матур фестиваль узачак. Бу Беренче тапкыр гына. Беренче тапкыр гына. Бу аның төп мәсьәләсе буыннар бәйләнеше. Һәм инде Алла берсә, ул безнең театрыбызда анда комиссиялар булып, шушында катнашачаклар, шушында күрсәтеләчәк. Менә хәзер заявкалар кабул ителә. Шуңа күрә бу әле беренче фестиваль. Монсы да Алла берсә бик матур гына барып чыгар дип уйлыйм. Әйе, җиңүчеләрне үзегезнең канат астына алырга җыенасыз, аларны теге урыннарына билгеләп калдырырга түгел, һәр менә алдагы дәвамчы шулай алар белән гел элемтәдә торырга җыенасы икән. Бу бик каты матур күренеш. Әйе, мин сезнең белән килешәм. Шулай итеп эшләгәндә ул күңеллерәк тә, безгә дә күңелле, һәм инде әлбәттә безнең белән ул фестивальдә катнашкан безнең тамашачыларыбызга да ул игеләтә күңелле. Аннарысын инде шуны да сорыйсым килә. Сезнең өчен менә бу яңа сезон ачылу ничек микән ул? Сез бит инде безнең күркәм, танылган, матур театраль гаилә, тормыш иптәшегез белән бергә хезмәт итәсез Тинчурин театрында. Сезнең өчен менә рухларыгыз күтәреләме? Алда яңа сезон безне көтә дип, тамашачы белән очрашу көтә дип, көтеп торасыздыр инде. Әлбәттә, менә бүген дә әйтеп киткәнемчә 90-нчы сезон дидем. Менә шушы театрга аяк атлап кергәнгә инде 30 ел гомер узып та киткән икән. Без инде менә студент вакытта укый эшләгән идек. Шуның инде 25 елын чынлап хезмәт итәбез. Иптәшем белән бергә хезмәт итәбез. Үзебезнең яраткан тамашачыбызга тугры хезмәт итәргә тырышабыз. Үзебезнең эшебезне яратабыз. Әлбәттә, яңа сезонны көтеп алабыз. Яңа сезон яңалыклар алып килә, яңа спектакльләр, яңа күрешүләр. Һәм инде юбилей ачылган сайын без үзебезнең яраткан тамашачыбызга шушы ял иткән арабызда сусыйбыз. Аларны көтәбез, аларның алкышларын көтәбез, аларның зал тутырып рәхәтләнеп көлгәннәрен. Шуңа күрә Алла берсә шушы яңа матур күркәм юбилей сезоныбызда уңышлы булсын иде дигән теләктә калам. Барыбыз өчен дә, шәхсән безнең гаилә өчен генә түгел, гомумән безнең театрыбыз өчен. Һәм барлык тамашачылар өчен. Һәм барлык тамашачылар өчен. Барыбыз өчен дә килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлы сезон булсын. Амин. Хәерле сәгатьтә булсын. Яңа сезон